Асыл әйдә өзіңнің яш вақытларың, пионер вақытларыңны искә төшеп айгалы бір сөйләп җибәрә. Шуларны искә алып, шунда үткән вакытлар, бала вакытлар, мәктәп елларын бөтенсен. Бүген Рафис, запросто. Бүген пионер көне. Бик зур бәйрәм. Менә уйлап торам да, мен пионер булганга инде 52 ел. Ну, примерно точно түгел инде. 52 еллар узып китте. Менә мен бүген шуны искә төшерергә уйладым. Иртә белән уянып киттем дә, тиз генә галстугымны таптым, пилоткамны, и монда Поклонный горага килеп. Ике минең көймәне койрыгын тотырга уйладым. Бүген пионер туган көн. Һәм дә Поклонный горада теге безнең дошманнарның безгә каршы техникасын күрсәтү выставкасының соңгы көне. Менә ике бүген шундый нәрсә дип әйтим инде. Ике вакыйга. Мен инде пионер булганда күп иттереп истә түгел билгеләр. Әмма менә мин горурланып әйтә алам. Без пионер булганда шундый тәрбия алдык. Без яхшы укырга тиеш идек, 4-5 генә. Балаларны хөрмәт итәргә тиеш идек. Бакча басмаска тиеш идек. Игенне урламаска, бирчак кырларына барып, бирчак урламаска. Менә гел тәртипкә генә өйрәтә иде безне пионер. Әгәр дә инде нәрсәдә булса, без нәрсәдә булса не так эшләсәк, авылда инде, мәктәптә сразу директорга әйтәләр иде. Безне тиз генә битләрне кызартып, линейкага чыгарып, менә шундый тәртиптә үстек без. Менә шул җыллардагы тәртиптә өйрәткән нәрсәләр минем хәзердә исемдә, и миңа ул гомер буена ярдәм итә. Менә Аллага шөкер, хәзерге вакытта шундый матур тормышта, шөкер Аллага, шатланып әйтәсем килә. Аллага шөкер, гаиләм, балаларым һәм дә анагым да бар инде. Шуңа күрә минем максатым шул балаларыма, анагыма бу менә үземдәге булган тәртипне күчерергә тырышам. Һәм дә шулай эшлим дә. Менә икенче мероприятие дип әйтсәм дә була инде бу нәрсә инде. Вакыйга кичә телевизордан ишеттем. Бүген соңгы көн выставканың безнең дошманнарыбызның ниләрен, техникасын күрергә дип килдем. Менә үз күзләрем белән күргән килдем. Бар иде бит чаклар. Шул илләр без бергә шундый дус татлы яшәдек. Анда бардык, монда бардык. Хәзер монда шул илләр безгә каршы көрәш алып баралар. Менә бик кызганыч, бик моңсу. Шуны бетерәсе иде, тизрәк җиңү килсен иде. Менә илебезнең солдатлары, улларыбыз, кызларыбыз да анда инде, әтиләребез, бабаларыбыз да хәзерге вакытта элеккеге дусларыбызга каршы көрәшәбез. Менә тынычлык килсен өчен. Шуның өчен бит үзебезнең иратларыбызга исәнлек, саулык теләп һәм җиңү белән үзебезнең туган якларыбызга әйләнеп кайтуларын телим. Менә шул. Надежда России. Еще один год. Слышишь, как она поет. Сколько он землю бережет родную. 5000. А любовь